Hayırlı gün, hürmetli tanlauçularыбыз, караучыларыбыз. Bugün bizning Dünya studiyasında qonaq бар. Endi ol bik köplerimizning yaratgan jerşisi. U özün Tataristandan ot kazanmagan artist dep atab bütün Tatar dünyasına konsert qo'yib yurişi. Hem Tatar halkını zorlab, hürmetlep, yaratып qarşı alatırgan jerşimiz. Bugün kunda eng popüler jerşlarning birisi Ilsiya Bedriddinova. Hayırlı gün Ilsiya. Esenmisiz. Biz senin bilen işraşuğumuz şu dünyanın Qoynagan şarına to'g'ri keldi. Qoynagan deb aytuvda durust bo'lmasdir, balki butunlay boshqa ma'noda deb anglarga kerak. Umuman ost-ustga kelgan vaqt deb anglasak durustroq bo'lar. Men de şoy bergen. Mana sezilaman shu. Sezildi. O biteli bizge gene tugul mesela koy bir vaqtda ayteler mena şahsen artistlarga gına qog'ilgan narsa tugul bu. Bu gümümen konsertlarga qog'ilatırgan, mında administratorlar, direktorlar, şuluk bizim bilen işletirgan tipografiyalar, vizajistlar, kostюмерлар, aranjirovщиклар, başkası, klipmakerlar bik köp kişiге qog'ildi sahnani. Şılbır bara. Ул инде әйтәләр, но теге татарда бер матур гына сүз бар, соңгы вакытта бердә шатлык югы, ярар күршенең сыйры үлде әле дип. Ярар башкаларга да кагылган бит инде безгә генә түгел дибез дә, елмаеп йөрибез. Ну башка чара юк бит инде, нишләтәс? Шулай. Син Илсия маскалатың карадың бит инде, маска тегеп тә тораттың шулай. Авылдашларга 300 маска тегеп бирдем әйе. Ничә кабул иттеләр? Рәхмәтләр әйтеп кабул иттеләр. Бик матур. Hayırlı matır kişiler barıgızga da. Apa bugün nişli? Apa bugün maska tege. Bir 100 штук. Елебізге келген шушы бегок жеңіл болмаған четірекле ситуациядан матур гына исән-сау шығырға насип болсын дейінді. Әгерде мен бәләкей генә өлешем тия ала икән, мен бик шат булырмын. Саулыкта, сәламәтлектә очрашырга насип булсын ди. Өйдә утырабыз. Өйдә утырабыз. Bilesің, соңғы вакытта senin репертуарың да senin ижатта асты-үскә килде бит. Сен элек башка типтагы җырлар җырлыйдыр инде. Хәзер башка юнәлештәге җырлар. Шулай бит, менә синең Ачытау дигән җырны яңадан җан кертеп, яңартып, без аны менә кызлар, дуслар белән җырлабыз да, ул безнең кызлар гимн дип кабул итәбез без аны. Менә безнең яшьтәгеләр өчен гимн дип, менә Ләйсән Садретдинова, Гөлнара Сабирова, менә шулай бергә җыйнаулашабыз да без. Шушы гимнны җырлыйбыз. Безгә бик ошый торган җыр, без сине кушып куябыз да, сиңа кушылып җырлыйбыз. Шундый күңелле моны ишетү. Чын-чынлап әйтәм. Ачытауда каршы аладым, сызылып таңына ракканым, күңеле йылы йөзелә үзәк, талмасын канатларым, күңеле йылы йөзелә үзәк, талмасын канатларым. Көмеш шишмә шылтырыйдыр, шакма таш асыларында, бер йотым су җитәр иде, сагынган чакларымда. Бер йотым су җитәр иде, сагынган чакларымда.
Менә авылыңның табигаты, андагы кешеләр. Менә син Instagram битендә шундый матур итеп алып барасың. Тел байлыгың бик бай синең, бик матур синең. Менә авылдашларың, авыл халкы, авылыңның табигаты турында сөйләп китәләр. Искиткеч матур минем авылның табигаты. Безнең якларда булганыгыз бардыр? Әлбәттә. Бездәге таулар, теге кайбер вакытта сөйлиләр дә, менә безнең авылның таулары дип фотографиялардан күрсәтәләр дә, миңа кызык булып китә, әйтәм, шушыда булдымы инде тау. Менә бездә ул таулар. Һәрбер кешегә үзенең туган ягы, үзенең туган авылдашлары барыбер кадерлейме. Менә минеке бөтенесеннән дә матуррак бит. Матуррак. Миндә адым сайын шишмә. Безнең авылда бик таулар. Ул тау башында иксез-чиксез урманнар башлана. Бездә елгалар, бездә шушма, инеш, башкалары бик матур бездә табигать. Искиткеч. Юкка гына аның табигаты һәм һавасы да шифалыр, юкка гына анда санаторий эшләп куймаганнар да шулай бит. Санаторий бездә, Киркәле таулары бик җыры, ул безнең район җыры. Минем әнинең, мәрхүм әнинең туган авылы ул Киркәле. Шигырь көйләре, башкасы, алар бөтенесе безнең авылдан чыккан җырлар. Тел байлыгын, сүз байлыгының шундый байлыгы менә кемнән тора? Әтиеңнәнме, әниеңнәнме? Авылы белән. Теге башкалардан аерыламдыр дип уйламыйм. Миңа ул менә шулай булырга тиеш кебек. Безнең авылда бөтенесе дә шундый. Әйе. Берсен алып, берсен куя торган түгел. Мин әйтеп үткәнемчә, Instagram битне һәр вакыт карап барам син. Син хәтта авыл кешесенең сөйләмен һәм аның әйтелмәгән хәрефен, әйтелмәгән сүзләрен дә искә алып матур итеп җиткерәсең менә. Үзенчәлекле итеп җиткерәсең. Яратып карарга гына кирәк. Андый үзенчәлек адым сайын. Артист кеше ул сәхнәдә бит инде. Менә син сәхнәдән тамашачыга карыйсың, тамашачы сиңа сәхнәгә карый, залдан. Менә ике арада бәйләнеш таба алмаган җирләр бармы? Буламы менә шундый концертлар? Беренчедән, мин концертларыма бер вакытта да халыкны куып китергәнем юк. Алар үз теләкләре белән киләләр. Димәк, алар инде әзерләнеп, кем концертына килгәннәрен аңлап, үз теләкләре белән киләләр. Бу бөтенләй бүтән төрле әйбер. Чөнки хәзер концертларның төрлеләре бар. Куып китергән тамашачылары бар, башкалары бар. Алар мине белеп, халкымның кирделе чыкталы икәнен аңлап киләләр һәм алай менә уртак тел таба алмаган концертның булганы юк. Әгәр дә запискалар биреп торалар, укый торам, әгәр дә нәрсәдер ошамый икән, ачыктан-ачык әйтәм, мин әйтәм, күңелегезгә ошамый икән, килеп теге начар концерт дип утырасыз икән, азапланма әле, мин әйтәм, бирим әле акчаңны, кайтып кит әле син. Кайтып кит, мин әйтәм, үзегезне шикләп азаплап кына утырмагыз минем концертта. Килгән бөтен дөньяны унутып, менә җәйлеп китеп утырырга кирәк. Булмаса ял итеп кайтырга кирәк. Әйе. Инде мин әйтәм, эшләрегезне икенче чиратка күчергәнсез, акчагызны туздырдыгыз инде барыбер. Хәзер мен әйтәм, барыбер юынып чыктыгыз инде концертка киләм дип. Матур күлмәгезне килдегез, мин әйтәм, күпме бензин әрәм итеп килеп утырдыгыз. Шәм әйтәм, инде күп эшегез эшләнгән бит. Только ял итәсе генә калам. Әйтәм, утырып кара торыгыз, матур гына. Уртак тел тапмаган вакытлар юк.
Мен синең концертыңны беренче тапкыр карадым. Моннан 10 ай элек түгелдер инде Ижевскийда. 10 еллар бар микән? Бардыр. Син вакытта башка стильдә җырлый вакытны. әйе. Менә ул вакытларны сагынасыңмы син? Олыгаян бит. Гөлназ. Мен бит инде һаман сайын монда теге зур сапагилар киеп, ниндидер рок җырлар җырлап, һаман сайын теге сәясәт турында җырлап, алай булмый. Ул бит менә бер вакыт кына килешә торган. Мен инде хәзер 40 яшькә бара торган хатын. Үзгәрәсеңдер инде. Минем күңел халәте үзгәрә, тормышка караш үзгәрә, фикерләү рәвешем үзгәрә. Шуның белән бер рәттән җырлар да үзгәрә. Минем хәзер менә шулай тыныч кына иттереп, рәхәт кына итеп, улым белән шөкердәшеп әкрен генә яшисе килә торган, үз җанимны җайлап кына яшисе килә торган вакытка күчтем мин. Теге эчтәге шайтан чыгып ала, кытырып, кулдан килгәнчә бастырып торам. Миңа калса, менә минем белән бик күп тамашачылар да килешерләр дип уйлыйм. Менә бүгенге иҗатың синең рәхәтрәк, тыңларга рәхәтрәк, карарга рәхәтрәк. Бүгенге Илсия матурырак, ничектер аның җырлары да күңелгә якынрак сымак тоела миңа тамашачы буларак әйтәм мин менә. 17 ел элек мен иң беренче тапкыр сәхнәгә адым басканда, Илфак чыгарды бит инде һәм Илфакның үзенең карашы иде тормышка. Мин ул вакыттагы кайбер җырларны тыңлыйм да хәзер, аба, мен әйтәм, шушыны чыгып җырларга кирәк булган бит тамашачы алдына. Ул вакытта миңа Гөлназ 20 яши. Бәлки 20 яшь. Бәлки күпмедер аңлаган әйберләремне төптән аңлап та бетермичә җырлаганмындыр. Ансы да булырга ихтимал. Ләкин миңа ул вакытта шулай булырга тиеш кебек иде. Менә ул вакытта мин шулай уйлаганмын. Хәзер мин башкача уйлыйм. Үземнең күңелгә ятмаган җырны тамашачыга чыгып җырлый алмыйм һәм үзем килешмәгән фикерне дә җиткерә алмыйм. Шундый бер начар гадәт бар, менә миллионнаган акчалар түлим, әйт шушы сүзне дисәләр дә, әгәр дә минем фикерем белән тәңгәл килмикән, мин аны әйтә алмыйм. Шуның өчен бу менә хәзерге үзгәреш сәхнәдә бу минем күңел халәтем. Миңа шулай рәхәт. Әкрен генә мин шунда килтер үземнекен эшләп йөрим, беркемгә тотынмыйм мин. Тормыш кайный малай. Әйләнәстәләр булып бетә шунда. Берсе өстеннән берсе бысы бу әйберне алган. Ярар дим дә мин, менә рәхәт миңа шулай. Үз рәхәтеңә яшә. Әйе, рәхәт. Менә хәзер Нариманның да үсмер чагы узып бара бит инде хәзер. 17 тула безгә Ибраһим. Бу инде үсмер чагы узып бара, бу егет була бит инде бу хәзер әйбет. Менә уртак телгә килмәгән вакыт буламы, берегезне аңламаган вакыт. 2 ел, соңгы 2 ел бик авыр булды. Яшермим, мин аның үзенә дә әйтәм. Менә бу ниндидер күчү вакыты булды күрәсең. Аба, халык күрсәтеп теңкәләремә тиде бит. Мин үземчә кабул итәм инде аны. Әзгенә әни буларак, әзгенә акылрак бул, сабыррак бул, түзем бул дия бик халык күрсәтеп алды. Ул теге дуракланып, нәрсәдер тилереп, андый әйбер түгел. Менә бүтән әйберне катгый иттереп кабул итә торган. Иртән тора, кырдан үтеп китә, улым, мин әйтәм, хәерле иртә. Хәерле иртә шуннан. Шин әйтәм шуннан, мин сиңа хәерле иртә. Хәерле иртә. Әни, хәерле иртә дип әйтергә кирәк. Мин шулай дип әйткәннән бер нәрсә үзгәрәме? Үзгәрә, мин әйтәм, минем кайфым күтәрелә. Хәерле иртә, әни, менә йөри көлгән кебек. Так, мин әйтәм. Ашыгың китә түгел Илсия. Менә шулай итләшеп йөри торган. Кирәкме, битеге үзенең фикер менә булай булырга тиеш булай. Бу менә ниндидер үсмер максимализмы бара торган. Мин аны үземчә кабул иттем. Ул бит әле нәрсә дисәң дә ике иҗат кешесенең баласы име. Анда холык. Нинди холыклы иҗатчыларны. Холык. Бу Илфакның яңартылган версиясе, минем ул хакта әйткәнем бар, һәм ул 2 тапкыр үз сүзлерәк. Менә бу чорны әкрен генә үтеп китеп барабыз. Хәзер бик рәхәт. Бик рәхәт. Ул минем белән дус кебек каралаша. Яшарак үзләрне күп түгел бит. Кызык кына иттереп мин анарга, менә мин аны балачага дип уйлап йөрим, ул миңа шундый әйберләр әйтеп куя. Абам әйтәм, бу үскән икән бит бу. Кызык. Миңа аның белән кызык, күңелле. Рәсемгә шундый бер әйберне гадәткә керттек. Без аны берничә еллар элек. Мин инде беренче чиратта әтисе мәрхүм булганнан соң әзрәк кәефен күтәрергә дип, шулай картаны алып утырабыз да, бер җиргә менә уйламыйча да кая барасың килә дип төртәбез дә, бер буш вакыт табабыз да, шунда чыгып китәбез машинага утырып. Бу Татарстан шеме, Россия? Юк. Петербург булсын, Мәскәү булсын, Оренбург булсын, менә шул Ижевск булсын, төрле шәһәрләргә барабыз. Беркем янына бармыйбыз, былай гына барабыз.
отырып шығып кетебіз. Әзгене арып кетсек, тоқтайбыз, бірер қонақханада қонабыз, тағын кетебіз. Өз рахатыгызга. Өз рахатыбызга. Тегінде барабыз, бірер қонақханага урнашабыз, шығып кетебіз, кештен кроссовкаларны киіп, нендейдер мотор урыннарын қарайбыз, шәһәр шуның кадәрле якынайта бір-біребізге. Мен аларга теге шеттен генә карап йөрим, мен әйтәм, бу үзгәрә, олыгая, үсә, фикерләү рәвеше үзгәрә. Шундый кызык, шеттен күзәтәм. Әзгенә ялгышкан җирләрендә турылап җибәрергә тырышам. Әзгенә эй артыграгын дип, ну-ка дип менә шулай итеп кенә барырга тырышам, чөнки иҗат кешесе. Бу кайсы юнәлештә иҗатка тартыла исә? Режиссер булам ди, кино режиссеры булам ди, Петербургка китәм ди, Аллага тапшырган. Үзенең уйнарга менә синең концертларда катнашырга теләге юкмы, җырлау теләге? Юк. Андай юк. Юк. Аның үзенең карашы ул кинолар белән кызыксына бик каты. Эстрада белән түгел. Ул дөресен әйткәндә мине бик аңламый да бугай. Ярар диде ул, мин җырны күрсәтәм, ярар. Матур булган дип әйтмәйтәм. Ярар, әйтми. Әйтми шукынчык матур булган дип, чөнки аның әйтәсе килми алай дип, ул менә аңа каршы килә. Иштән әйтсә дә, әйбәт. Күңеле белән әйтсә, ул тышка чыгармый. Юк, киресенчә, аның күңеле әйтми матур дип. Ул аңа ошамый. Һәм ул минем күңел булсын дип кенә ул сүзне әйтергә теләми. Үз сүзле. Бәхете булсын. Бәхете булсын. Иң мөһиме шул. Сиңа менә бу шушы коронавирус чорында концертларыгыз тукталды бит инде. Тамашачы менә ул концертларыгызны көтә бит инде сезнең. Аларны ничек дип җайга салып бетерсен бикән? Синең бит инде ел буена низелгән. Шәхсән минем 20 зур концертым үзелде. Бу шәһәрләр, монда Түбәнкама, Чаллы, Казан, Уфа, өстәмә концертлар, башка шәһәрләр, Оренбурглар, алар бөтенесе дә 1000 урынлык шыгрым тулы берничә ай алдан сатылып беткән заллар иде. Без инде нишләдек, билетларын тапшырасы килгән кешеләр барып тапшырдылар. Күбесе тапшырмады, шанасың. Шанам. Мин шундый нык рәхмәтлемен. Бу мин сине барыбер көтәм, барыбер киләсең бит инде дигән сүз бит инде бу тамашачылар тарафыннан. Гомумән безнең язмыш тамашачылар кулында. Мин бик рәхмәтлемен. Тамашачы шундый бер зур аңлатып булмый торган, һәр нәрсәгә дә үзенең фикере булган көчле бер организм. Алар сине кешедә әйтергә мөмкин, алар сине әз генә тайпылсаң, бетереп бәрергә дә мөмкин. Менә мин бу сүзне Хания Фәрхидән 30 ел ишеткән идем инде. Нәкъ шушы фикердә тора. Менә артистларның фикере шулай инде. Ул нәкъ шулай. Чөнки монда яшерен батырын түгел бит инде. Мәсәлән, кайчандыр сәхнә тоткан зур-зур йолдызлар, җырчылар, алар бит китеп баралар әкрен генә. Бу бит бу үзгәртеп булмый торган процесс. Бу шулай булырга тиеш. Мин дә китәчәкмен берәр кайчан. Миннән соң килгән бүгенге көндәге бик популяр җырчылар да аларның бер вакыты гына. Алар китәчәкләр. Моңа мораль әзер булырга кирәк. Бары тик шул гына. Һәм кайсы җырчының эстрадада күпме торачагын, туру вакытын, аны менә шушы тамашачы Халитә. Зур Галиҗәнәп тамашачы. Халитә дә куя. Бик тиз бетеп төшә. Син менә бүгенге иҗатыңнан канәгатьме? Бик канәгать. Миңа артыгы кирәк түгел. Рәхәт. Менә репертуар кытлыгы бармы бүгенге көндә? Миңа җырлар язуы бик авыр. Мин бүген эшли торган авторлар бөтенесе рәттән шушы бер үк сүзне әйтәләр. Ни эшләпсең кешеләргә барган җырлар ошамыйсың сиңа дип. Теге борын алсаң койрыгы ябыша, койрыгы алса борыны ябыша. Я көе туры килми, я сүзе туры килми. Хәзер мин булай итеп җайладым. Мин үзем табам идея. Ул идеяны барам, күңелем сизү буенча гына кайсы авторга бирем икән сүзләрен дип. Очрашабыз, сөйлим, иштәге бөтен ничек кирәк икәнен юнәлеш белән сөйлим, аңлашабыз. Менә мәсәлән бүген көндә Гөлүсә Шахман яза сүзләрне, Айгөл Вәлиуллина яза анда сүзләрне. Ринат Галиаскаров яза. Ышына чыгып бетәбез, аннан соң мин күтәреп барам композиторга. Аннан соң шушы ук сүзләрне композиторга сөйлим. Менә шундый уй кичерешләр белән җырлыйсы килә, шулайрак итегәл дип. Шундый бик озын һәм четерекле процесс бара. Әтиге менә җыр яздым да, бирдем дә, әйдә, всё, бераз анда алай түгел минеке. Менә казынып шулай. Но мин аннары шундый яратам ул җырларны белсәң. Ул сизелә. Менә яратам, чөнки мин аранжировка ясаганда да кырында утырып торам аранжировщикның. Һәрбер ноктасын бусы булай булсын дип. Шундый. Ул сизелә менә
Хәзер бит нәҗешләр бик күп, шаш тавышлар да бик күп, әйбәт. Şu bir tiptagırak jırlar da bik köp, kimden qayсы jır jırlaganda аңлап bitirmey turgan wagtlarda еш bu radioda turunda söz бар aynımda. Dige televizordan görgende göz bilen tanır kararga bula. Әмәнә синең беренче шылт иткән нотаң килеп чыгышка радиода көйнен бу Илсия Бәдретдинова җырлый торган җыр икәне сизелә. Менә шуннан ук сизелә ул. Сизелсен иде инде. Әйе. Мин уйлыйм, бүгенге көндә татар эстрадасы үсеш чорында. Әйе. Бик нык. Әлбәттә. Миңа кайбер анда шәхесләр белән телгә тел килешкәндә бар, теге әйтәләр, менә яшьләрдә мәгънә юк, алар нигә тегеләй әйтәләр, булай әйтәләр, мин килешмим. Менә нәк шушылай чакынганга күрә генә эстрада алда бара. Мин бит башка регионнар белән дә чагыштырам. Мин бит йөрим. Һәм мин тәгаен әйтә алам, дәлилләп әйтә алам, татар эстрадасы бик күпкә алда бара башка регионнардан. Менә шушы казынганга күрә, башка юнәлешләр керткәнгә күрә. Аннан соң шуның матур гына сүз бар, конкуренция порождает качество. Әлбәттә. Шундый әйберсе бар. Әлбәттә. Сыйфат арта. Нишәбәле менә мондый аранжировка менә шулай тире инструментлар белән яздырган, әлбәттә аның яңгырашы бүтән төрле була. Һәм калганнар да шунарга ияреп эшләп яшыйлар. Әйе. Анда берсе матур күлмәк киктергән, ансы анардан да матуррак күлмәк тиктергән. Бу бит әйбәт. Әйбәт. Мин мәсәлән халык кайбер вакытта әйтә теге, ятасыз инде шунда кыланышып, тегеләй итеп, булай итеп. Алай түгел, эстрада ул менән нәк шундый кыланыша торган урын ул. Сәхнә бит инде ул. Сәхнә ул. Ул берсеннән берсе арттырып эшләнергә тиеш. Ниндидер хәтта кайбер очракта бәлки ниндидер көнчелек булырга тиеш. Менә булай итәргә кирәк дип, яхшырак булсын дип. Шул вакытта гына була эстрада. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә кирәк? Дөньям тыныч, аяз күгел, тормышым мул. Нигә сыкрый икән йөрәк, ник күздә яшь? Булганына шөкер итсен, рәхмәтле бул. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Нәрсә кирәк сиңа күңел, нәрсә җитми? Бәхет белән тулы бата һәрбер таңым. Тоеп яшим Ходаемның рәхмәтләрен. Тик нигә соң сыкрый йөрәк әрни җаным? Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми? Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Нәрсә җитми безгә, дуслар? Нәрсә җитми? Күңелләрнең тынычлыгын кая җуйдык? Әллә инде рәхәтеннән бу дөньяның чынлап та яшәп туйдык,
Яшәп туйдык, яшәп туйдык. Нәрсә җитми сиңа күңел, нәрсә җитми. Бер Ходаем күңел тынычлыгы сорый. Бәхетемнән шашып көләр чакта, бер сәбәпсез үкси елыйм. Бер сәбәпсез үкси елыйм. Менә бүгенге көндә татарлар Россия күләмендә икенче сан ягыннан икенче урында тора торган милләт инде без. Менә син бит инде күп йөрисең, күп аралашасың. Әллә кайдагы бәләкәй авылларга да барып җитәсең, зур шәһәр сәхнәләрендә дә җырлыйсың. Менә синең шушы дөньяга сибелгән 8 миллионга якын халкыбызга әйтергә теләгән теләгең нинди? Һәрбер концертымда без татарлар, без бердәм булырга тиешбез. Без горур халык һәм безнең бик зур киләчәгебез бар дип әйтә торган сүзләрем бар һәрбер концертта. Мин чынлап та татар кызы булуым белән горурланам. Татар кызы, авыл кызы. Өстәп әйтим әле. Әйме? Һәм горурланырга кирәк барыбызга да. Менә шушы бердәм булганда гына безнең милләтебезнең киләчәге зур булачак. Әсия, мин сиңа чын күңелдән иҗат уңышлары телим. Рәхмәт. Менә шушы туры сүзең, матур җырларың, менә һәр вакыт халык күңелендә үз урынын ала килсен. Әйтеп киткәнчә, тамашачы ул артистны күккә дә күтәрә, җиргә дә төшереп куя. Менә шушы тамашачы сине һәр вакыт уч төбендә күтәреп йөртеп, рәхмәт әйтеп яшәсен. Кеше түгел бу Бәдердинова димәслек иттереп яшисе иде. Кайчанда булса сәхнәдән китер вакыт җиткәчтендә, "Эй, үзебезнең Илсиябез бар ичмасам" дип искә алырлык булсын. Амин, шулай булсын. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта халкыбызның яраткан җырчысы, иң популяр җырчыларыбызның берсе Илсия Бәдретдинова булды. Мин Гөлнар Шәйхи, бүгенгә сезнең белән сау булашам.